Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslerde Tatarstan'ın halk artisti Beşire Nasirova. Allah'a şükür elde yürügemin, elde tutamağamın, yokka bulmağamın benim bu көрген ağırlıklarım deyip şuna şul hatli şatlanam, şul hatli rahmetlerimle aydım. Sirov şehirine Tatarlar jıyıldı. Bir de Sil şehirden aktivistler geldi, milli ilişkiler yetekçileri hem Roman Tatar işinde aktif katlaşkan kişiler. Qavuy Necmi'ge tuğan yağında heykel koyulaşaq. Üzünün tuğan yağında onun ismin kütərib alıp, ona heykel koyulğan jıyınıları elbette bu bir ehemmiyetli. Kuşnayren rayonu Ahmet avulundan Ahmeliddinoflar gailesi. Turmuşta koyunap yaşaylar indi. Tege her birisi turmuşunun aktif turmuş alıp baralar. Anın көңілінен ағылып шыққанымың бір кімні де бейтараф қалдыра алмайдыр. Ол ихлас һәм хисле. Гомер уза, шахты, парлы міндәрләр кебек жырларын концертларда қабат-қабат жырлаталар. Быйыл аның хезмәте бәяләнеп Татарстан Республикасының халык артисты исеме бирелде. Сүзебез җырчы Бәширә Насирова хакында. Ә бит ул сәхнәгә уйламаганда гына 30 яшендә килә. Бөгелмә районы Карабаш авылы кызы мондый дәрәҗәгә ирешермен дип уйламагандыр да. Şahıslar sahifəsində jırçı Beşire Nasirova. Гомер уза аның иң беренче башкарган җырларыннан. Узын чәчле, күңеленнән моң агылган кыз шул вакытта ук тыңлаучыларның күңеленә кирип кала. Тамашачыны алдап булмый. Бәширә Насырованың тавышының ниндидер бер сихри кылы бар диләр. Менә Илһам Шакирның да әйткәне бар, башка зур җырчылардан да ишеткәнем бар. Фән Вәли Әхмәтов белән дә без эшләп алдык. Ул да әйтәдер, моң бит ул менә күккә түшәмгә карап төкереп, диванда ятканнан гына килеп чыкмый, аның өчен ниндидер авырлыклар аша узарга дип кирәк дип. Ул чынында да шулай, минем тормышым җиңел булмады, әлбәттә. Аны бит инде менә бер ике сүз белән генә әйтеп китәсең. Миңа тормышның бик нык кырыс тормышны узарга туры килде. Кешенең формалашуында гаиләсе бик мөһим роль уйный. 5 балалы укытучылар гаиләсендә төпчек кыз ул. Шук була, әтисе профессиональ музыкант, мәктәп укучыларына музыка дәресләре бирә. Бик матур җырлый. Шул кичкенәдән мине гел ияртеп йөридер. Бәләкәйдән үзем хәтерли башлаганнан бирле дәресләренә ияртеп йөреп, аннан мәктәптә тагын өстәмә дәресләр алып барып, музыка коралларында уйнарга өйрәтәдер, талантлы балаларны җыеп. Бездә уен кораллары бик күп иде. Скрипкада, баянда бар иде безнең, берничә мандолина. Өйдәге бөтен балалар уен коралларында уйнарга тиеш була. Моңа өстәп бөтенесе җырлый, спорт белән шөгыльләнә. Бәширә Насирова чаңгыда оста шуган, кыска арага йөгерүдә дә аңа тиңнәр булмый. Мәктәптә укыганда кичәләр алып барган, җырлаган, тик киләчәктә бу хезмәт белән гомерен бәйләрмен дигән уй башына да килмәгән. Узак еллар бухгалтер булып эшли. Тик шул вакытта ук үзешчән сәнгатькә йөри башлый. 23-24 яшендә авылда 2 көн рәттән зал тутырып сольный концертта куя әле. Артист булам дип уйлап, мин алай әзерләнмәдем дә, ничектер мин алай матур җырлыйм дип әйтә алмыйдыр, ниндер комплекс иде миндә. Мин уяла идем, матур җырлый дип әйтсәң, булар юри генә әйтәләр дигән самак миңа тоеладыр инде. Анарсын миңа иң беренче менә сәхнәгә аяк басканда Ган Сайфуллин килде. Безнең шулай Ган Сайфуллинны беләсез бит инде. Мин аны атаклы продюсер дип әйтәм инде, композитор да ул. Шул хәтле искиткеч яхшы кеше иде ул. Менә мине эзләп килде ул, миңа әйтте. Мине җибәрделәр, син эзләп табырга чакыралар дип. Сәхнәгә соңлап кына улы Илһам инде армия яшендә булганда килә ул. Бала кичкенә чакта сәхнә турында уйларга да кыймаган. Ташлап чыгып китәргә йөрәгем кушмас иде ди. Улын гел үзе белән йөрткән. Мин аны бер кайчан да бер көнгә дә ташлап киткәнем булмады. Мин даже санаторийларга да бармыйдыр идем. Мин даже баланы ташлап инәйгә илтәм икән, каядыр барганда көндезгә берничә сәгатькә илсә, мин аны кунарга да калдырмый, шулай бәләкәй чагында күтәреп алып кайта идем. Чараларга, телевизион тапшыруларга чакыра башлыйлар. Тәүге концерты вакытында халыкның мәхәббәтен сизеп ала һәм кирегә юл юк икәнен аңлый. Бөгелмә Казан арасында
күпме юллар таптарга туры килә аңа. Ул вакытта әле автобусларда иске иде, сөйләгәнем дә бар. Юлларда икенче иде, камаша нидә юк иде, күпердә юк иде. Бик авыр инде сумкалар күтәреп. Торырында булмагач, ул авырлыклар бик күп булды. Әмма ләкин менә ничектер минем нидә эштән ниндер үземә ниндер ышанучанлык бар иде, ниндер ышану бар иде, килеп чыгар кебек. Ике эшне бергә алып барып булмаганын аңлагач, бухгалтерлыкны ташлый, үзен тулысынча иҗатка багышлый. Тигәле гаилә дә бар бит, ире каршы була. Менә өйдә сиңа фәлән эштә эшләгән кеше кинәт кенә юлга чыгып китеп, айлар буена кайтмыш йөри башлагач, әзерлексез аңа, конечно, ул стресс булгандыр инде. Аны да аңлап була. Анарсын концертлар оешкач, зур концертлар күргәч, миңа концертларны күрде инде ул тамашачының миңа карата, нин күрде, менә ничек мөнәсәбәтен, миңа ничек яратып карыйлар. Ул бит инде яхшы кеше, затлы кеше, укымышлы кеше. Шуңа күрә ул аңлады да миңа инде ярдәм итәргә алынды. Шуннан минем бигрәк тә инде күңел үсеп китте. Иде аңлагач, ярдәм итеп торгач, ул бит инде гел канатланасың, анда иҗат итәсе генә килеп тора. Ире Атлас оста гармунчы, сәнгатьне аңлый торган кеше була. 15 ел тигез гомер итәләр. Инде иренең вафатына да 10 ел узган. Атлас абыйым киткәннән соң мин әлбәттә берничә ел авырдым дип әйтергә була, депрессиядә булдым бик каты. Анарсың инде ничектер үземне кулга алып, эшләргә кирәклеген аңладым инде, яшәргә кирәк бит инде. Анарсың миңа бер бик акыллы ханым да киңәш әйтте инде. Әгәр мин булай иттерсәм, булай гел депрессиядән яшәсәм, үземне кулга ала алмасам, мин бөтен якыннарымны, үземне хөрмәткән кешеләремдә югалтуым бар. Кемгә кирәк син гел генә җылап, гел генә такмаклап, һәр вакыт моңзарыңны сөйләп утыруың. Бер сөйлисең, ике сөйлисең, шулай бит. Шуннан мин үземне кулга алырга булдым. Ихтияр көче җитте, Аллага шөкер. Шул вакытларда яңа җырлар туа. Ялгыз айым, салкын, соңар алка, Бәширә Насырова иҗатына ялгызлык темасы кирип китә. Рульгә утырып меңәрләгән чакрымнар үтә, бураннарда да йөрергә туры килгәләгән. Җырчы нинди хәлдә булса да сәхнәгә матур итеп елмаеп чыгарга тиеш ди ул. Бер заман даже минем булды. Башкортстанда гастрольдә йөргәндә каядыр салкын бәргән, күрәсең, төрле заллар да була бит, төрле кулис артында да салкын чаклар була. Пар бул этапление булмаган чаклар була. Тордым, авырта, аякка баса алмыйм. Группадагы җегетләргә әйтергә куркам. Концертны отменять итәргә микән дип озак кына уйлап утырдым. Анарсан уйлап утырдым да, нигә мәйтәм, юк мәйтәм, концертны куярга тиешмен. Юлларда йөреп сәламәтлегенә зыян килгән. 2000 елларда хастаханәләрдә дә ятып чыга. Аннан бөтенләй башка кешегә әйләнеп чыктым ди. Дугалар укый башлый, сәламәт ашау белән кызыксына һәм тормышка карашы да үзгәрә. Мин беркемгә дә ачу сакламыйм, беркемне дә ачуланмыйм, мин беркемгә дә үпкәләмим. Аннары мин урамда барганда да сизәм, менә гел елмаеп барганымны, кешеләр миңа карый, бәтәшмәйтәм, булар аптырый торгандыр инде. Мин нәрсәгәдер үземчә уемны уйлап, я табигатькә карап, ниндер матур әйбергә карап, шулай елмаеп йөрим. Кайвакыт гастрольләрдән хәлсез кайтып керә, сөйләшә дә алмый. Андый вакытларда табигатькә чыгарга кирәк ди. Таулы Карабаш авылы кызы туган ягына кайткач тизрәк урамга ашыга. Бер көнне су буена барам, бер көнне водохранилище, бер көнне тау башында, бер үзем йөридем мин тау башында. Мин шунда менәм, утырам, чәчкәләргә карап, җиләкләр җыеп, шунака авылга карап утырам, бөтен поселок күренеп тора. Җырлыйсы килә башлый, теге табигать булгач, синең күңелең чистара бит инде, күңелең хисләнә. Ул ихлас, ачык күңелле, хисле, күргәннәренә ничек чыдады икән дисең. Бу аның көчле хатын-кыз булуына дәлил. Кайбер кеше менә шулай моңлы җырлагач, шыпырткана басып торгач, мине юаш, теге шул хәтле үзен үзе яклый алмый торган, көчсез дип баштарак уйладылар инде. Ләкин мин бит ничәдер ел төрле урыннарда эшләгән. Тормышның ачысын, төшесен бик күп күргән, күп кенә җәберләүләр аша узган кеше. Шуңа күрә мин үземне якларга көч уже чыныктым мин. Үземне үзем яклый алам инде. Ул тамашачысына рәхмәтле, каягына барса да бик яратып каршы алалар. Чит җирләрдә аеруча моңга сусаган милләттәшләребез зал тутырып килә икән. Барган бер җирдә шигырь бүләк итәләр. Миңа багышлап шигырь әзерләп куйган булалар. Алар бик күп җыелды. Җырлар турында сүз әйтмим инде, ул хатлар турында. Аларны миңа багышлап язган такмакларынан, җырларынан минем репертуарда шактый гына инде җыелды. 20 ел сәхнәдә ул, элегрәк ел сайын берәр альбом чыгарган, эшнең нәтиҗәсе дигән сүз. Әлеге вакытта да тик утырмый, яңа җырлар әзерләү, репертуар туплау белән мәшгуль. Әйтәм, Аллага шөкер, әлдә йөргәнмен, әлдә туктамаганмын, юкка булмаганмын минем бу күргән авырлыкларым дип, шуңа шул хәтле шатланам, шул хәтле рәхмәтләремне әйтәм. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан.
Свердлов өлкәсенең Серов шәһәрендә Төньяк идарә бүлгесенең татар оешмалары җитәкчеләре җыелды. Алар татар җыены 2021 Серов шәһәр бүлгесе татарларының җыенында катнашты. Очрашулар Үзәк шәһәр балалар китапханәсендә башланып китте. Татарлар күпләп гомер иткән калада узган күркәм вакыйгаларда безнең төшерү төркемендә катнашты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Серов каласына сәяхәтебез вакыйгаларга бәйле. Әлеге шәһәрдә 5000гә якын милләттәшебез гомер итә. Инде 28 ел дәвамында татар оешмасы эшләп килә. Хәзер без Үзәк китапханә алдында. Бу бик үзенчәлекле урын. Нәкъ менә шушында безнең милләттәшләребез җыелыша, төрле матур чаралар уздыралар. Муса Җәлил укулары да нәкъ менә шушы китапханәдә уза икән. Һәм озакламый ул Муса Җәлил исемен йөртәчәк. Китапханә алдында Муса Җәлилгә бюст куячаклар. 25 августта безнең шәһәрдә хәтер көннәре үткәрелеп торыла. Муса Җәлилне бездә күптәннән беләләр. 32 елда ул бездә Серовта булган, эшләгән, 4 көн генә булуына карамастан зур эз калдырган. Бүгенге чара уңаеннан менә искиткеч күркәм күргәзмә безнең алда. Ул Серов шәһәренең тарихи музееннан китерелгән икән. Инде менә безнең алдыбызда киләчәктә шушы Серов шәһәренең Үзәк балалар китапханәсе алдында торачак бюст. Китапханәдә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров милләттәшләребез белән очрашты. Монда шулай ук шәһәр җитәкчелеге, төбәк тарихын өйрәнүчеләр дә катнашты. Аннан мәчеткә юл алдык. Серов шәһәрендә Җәмигъ мәчете тантаналы рәвештә 2011 елның 4 ноябрендә ачыла. Свердловск өлкәсенең төньягында урнашкан иң зур мәчетләрнең берсе ул. Дөресен әйткәндә, татар ул үзен татар дип шутларга тиеш. Чөнки без аның белән горурланырга тиешбез. Кем нинди милләттә икән, үзенең тарихын онытмаска тиеш. Бөтен дөнья татар конгрессынан чын күңелдән сәламлибез. Менә тулы бер делегация белән һәм менә сез ничек безне хәзер каршы алганны бөтен дөнья татарлары һәм сез үзегез дә ТНВ Планета каналларында күрә алачаксыз. Инде Свердловск өлкәсенең Серов шәһәрендә узган татар җыенына күчик. Биредә Төньяк идарә округы җитәкчелеге, татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре, милләттәшләребез катнаша. Очрашуда Бөтен Россия халык санын алу мәсьәләсе хакында фикер алыштылар. Мин иманым камил. Әлбәттә, менә биредә утырышып халкыбыз, оешма җитәкчеләре, вәкилләре, әгъзалары, алар татар булып язылачаклар. Мәсьәлә татар булып язылыр өчен аңлатма эшләрен безнең яшь буын вәкилләренә тапшыру. Чөнки безгә иң мөһиме шушы аңлату эшләрен алып бару. Шара кунаклары шулай ук Төньяк идарә округы татар мәдәнияте коллективларының милли традицияларын саклауга багышлаган күргәзмә белән таныштылар. Инде 28 ел вакыт узып китте. Төркемнең девизы да бар, искә төшереп китик. Гомер бер генә, кадерен бер генә. Шушы чорларда бик күп хәлләр булса да төркемебез тора калып бетмәде, бик уңышлы гына эшләп ятабыз. Моңа мисал итеп китерергә була, өлкәбездә үткән бию Шомабас конкурсында биюче кызларыбыз югары күрсәткеч лауреат исемен алдылар. Билгеле инде мондый вакыйгалар бүләкләүләр белән төгәлләнә. Бөтен дөнья татар конгрессы милләт эшендә актив катнашучыларга медальләр, рәхмәт хатлары тапшырды. Свердловск өлкәсенең Төньяк округы татарлары җыены биредә 8 шәһәрдән активистлар килде, милли оешмалар җитәкчеләре һәм гомумән татар эшендә актив катнашкан кешеләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлбәттә инде мондый матур чараларны уздырганда аның үз лидерлары була. Менә Свердлов өлкәсендәге татарларны берләштереп торучы ул Фәвия Сафиуллина дисәм, бер дә ялгыш булмас. Шуның өчен без үз чиратыбызда аңа кичкенә генә бүләгебезне бирергә телибез. Кукмараның шәп табалары, рәхим итеп алабыз. Рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Серов шәһәре, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Авый Нәҗмигә туган ягында һәйкәл куелачак. Үзенең туган ягында аның исемен күтәреп алып, аңа һәйкәл куярга җыенулары әлбәттә ул бик әһәмиятле.
Кушнарин районы Әхмәт авылынан Әхмәлетдиновлар гаиләсе. Тормышта кайнап яшиләр инде. Теге һәрберсе тормышның актив тормыш алып баралар. Узган гасырның 50-нче елларында аның әсәрләре дөньяның 36 теленә тәрҗемә ителгән. Ул татар язучыларыннан иң беренче булып Сталин премиясына лаек була. Сүзебез Татарстан язучылар берлеген оештыручы һәм аның беренче рәисе Кавый Нәҗми хакында бара. Татар әдәбияты классигының туган ягы Түбән Новгород өлкәсендә аның һәйкәле булачак урынга беренче таш кую тантанасы һәм туган авылында аны искә алу кичәсе узды. Күп санлы кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Идел һәм Кам елгалары буенда безнең милләттәшләребез күпләп яши торган байтак авыллар һәм хәтта районнар да бар. Мисал өчен Пермь краеның Барда районы, Чуашстанның Комсомол һәм Батыр районнары, Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районы. Ә без бүген милләттәшләребез күмәкләшеп яши торган Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районы Уразовка авылында. Бу районда гомер итүчеләрнең 70%-ын татарлар тәшкил итә. Гомумән өлкәнең Сергась, Сеченов районнарында да татар авыллары байтак. Уразавыл ул безнең Кызыл Октябрь районы үзәгенә түгел, ул гомумән Түбән Новгород татарларының тарихи, мәдәни үзәге. Нижгар татарлары тарихны тирәнтен өйрәнеп, якташларына кадер-хөрмәтне күрсәтә белә. Моннан 5 ел элек биредә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында Түбән Новгородны дөньяга таныткан моң ияләре Рәшид Вахап белән Хайдар Бигичевның бюстларын ачканнар. Түбән Новгород өлкәсе татарлары үзләренең бөек шәхесләрен үзләре туган җирләрендә шушы бюстлар, һәйкәлләр, элмә такталар куеп мәңгеләштерәләр. Бүген исә Кызыл Октябрь районы үзәге Уразавылда татар әдәбияты классигы 1934 елда Татарстан язучылар берлеген оештыручы һәм аның беренче рәисе булган Кавый Нәҗми һәйкәле булачак урынга беренче таш кую тантанасы. Казанда моңар аның урамы бар иде әлбәттә, Казан үзәгендә, ләкин аңа тиешле игътибар бирелде дип уйлыйм мин. Аның язучылар романы да инде күптән яңадан дөньяга чыкканы юк. Менә үзенең туган ягында аның исемен күтәреп алып, аңа һәйкәл куярга җыенулары әлбәттә ул бик әһәмиятле. Бүгенге истәлекле чарага Кавый Нәҗми улы Тансыкның кызы Фәридә ханым да кайткан. Дәвәнисе язучы Сәрвәр Әдһәмова сөйләгән хатирәләр аның күңелендә сакланган. Дәвәти был шундай щедрый, добрый, талантливый. На 36 языков мира переведены языки. После того, как ему была вручена сталинская премия. Әлеге вакыйгага багышланган тантаналар көннең икенче яртысында язучының туган авылда дәвам итте. Биредә алар нәселенә кагылышлы 2 катлы борынгы бер йортта сакланып калган. Аның диварына Кавый Нәҗми музей дип язылган булса да, әлегә анда бернинди дә эшчәнлек сизелми. Җирле хакимияттә, район хакимиятендә киләчәктә хәтта бу музейны дәүләт системасына кертергә теләкләре бар. Анда бюджетка кертеп махсус хәтта бер ставка алу теләге дә бар. Авылда яшәүчеләр саны елдан-ел кими барса да, узган гасырның 60-нчы елларында салынган мәдәният йортында яңартканнар. Анда китапханәдә эшли. Менә Кавый Нәҗминең туган авылы булгач, монда Кавый Нәҗминең китаплары бик күптер инде. Бер китапта юк. Бер китапта юк. Безгә әйткәннәр иде, әнисе Сәрвәр Кавый бергә хаталашкан китаплары чыккан дип. Шулай итеп шуны җибәрмәделәр безгә. Батырлар китабында эзләгән идек, аны алмадык. Булган китаплар барса музейның фондында безгә улар ләтми. Кадрия ханым әйткәнчә, язучының китаплары бүген бар тик район музеенда гына сакланган. Бүгенге чарага да аларны шуннан китергәннәр. Мәдәният йортында булган очрашуда чыгыш ясаучылар Кавый Нәҗминең әсәрләрен китап итеп бастырып чыгарсалар, аны укырга теләүчеләр күп булыр иде. Татар китапларын гына укыйлар да, әбиләрләребез. Безгә бер спонсорыбыз 25 мең акча бергән иде, шунларга без бөтенләй алдык, бер шкаф тулы татар китапларына ия булдык. Шундый иганәчләр табылып, язучының һәйкәле генә түгел, туган авылда музее да ачылыр әле. Мин моңа ышанам, берничә көн бу якларда булып, анда яшәүчеләрнең нинди тырыш һәм үҗәт халык булуларына сокланып кайттым. Түбән Новгород өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Бүген сүзебез Бөек Ватан сугышы герое Фазылҗан Әхмәлетдинов хакында. Каһарман Башкортстанның Кушнарин районы Әхмәт авылында туып үскән. Җиңү яулап кайткач, милләттәшебез туган җирендә гаилә кырып 10 бала үстерә. Фазылҗан Әхмәлетдинов күптән фани дөньяга күчсә дә, геройның балалары әтиләре турында булган хатирәләрне күз карасыдай саклый. Тулырак Миләүшә Латыйпова репортажында.
Милләттәшебез Фазылҗан Әхмәлетдинов фронтка 1941 елны эләгә. Аны айрым гвардия разведчиклар ротасының командиры итеп билгелиләр. Белоруссияны Балтика буен азат итү сугышларында Көнчыгыш Пруссия операциясында катнаша ул. 1944 елда Литва территориясында барган сугышта батырлык күрсәтә. Разведчик Неман елгасын йөзеп чыга. Төн, кораңгы, шул вакытны анда бер төркем фашистлар килә. Кемдә булай булса, бәлки кочып та калган булыр. Әхмәлетдинов нәрсәшли, ул башта гранаталарын ыргыта, автоматтагы булган патроннарын отып бетерә. Һәм хәнҗәрен алып, соңгы тагында берничә фашистны дөмөктөрә. Дөмөктөргән түгел, шушындагыларны пленга алып кайта. Каһарманның гомер иткән нигезе суынмаган. Бүген биредә аның улы яши. Әтисенең эшен дәвам итә. Умарта тота, бакчачылык белән шөгыльләнә. Балачакта без тату бердәм уйнап үстек. Бөек Ватан сугышы герое Фазылҗан Әхмәлетдинов истәлеге булып, аның Талиян гармуны калган. Инструмент шактый искерсә дә, көе ишетелү белән хәтер сандыгы ачыла. Нак тәртипкә өйрәтте, уйнарга да беренсәкәй килеп чыкмый башлады. Әтәй булса менә эшләп. Шулай ниләре була инде кочакларда. Бүген герой исемен Әхмәт авылының мәктәбе һәм урамы йөртә. Фазылҗан Әхмәлетдинов белән авыл халкы да, туганнары да горурлана. Сугыштан соң заманнарда герой булса да, әллә нинди теге өстенлекләр булмаган, үз көннәрен үзләре күргәннәр. Каһарман милләттәшебез хезмәт сөюне балаларында да тәрбияли алган. Каралган йорт-куралар, җимеш агачлары тулы бакчалар моңа дәлил булып тора. Захир Әхмәлетдинов шулай ук әтисе истәлегенә үз өендә кечкенә музей ачарга ниятли. Әкренләп экспонатлар туплый. Яшь буынга килгәндә, геройның күпсанлы ыныклары һәм туруннары картәтәйләренең батырлыгы турында белә һәм горурлана. Башкортстанның Кушнарен районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күпме ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлык матур киләчәккә юл тотыйк. Татар булып яшик.